Selam dostlar, Top 5 тапшырыгы devam итә. Бүген мин сезне минемчә иң кызыклы һәм кирәкле булган фильмнар белән таныштырачакмын. Киттек. Беренче фильм Кол дип атала, күбесенчә аны Холоп дип йөртәләр. Яшь бизнесмен Гриша тормышның бөтен ямен белеп яши, ләкин ул эшләргә яратмый һәм әтисе моның белән нишләргә икәнен белмәп психологка бара. Психолог анарга өр-яңа проект уйлап таба. Ул Россиядә 14нче гасырда булган авылга әйләнеп кайта һәм шунда тормышның барлык авырлыкларын сизә башлый. Икенче фильм Боз лёд дип атала. Кичкенәдән үк Надя могҗизага ышанып яши һәм менә зур үскәч алкышлар астына бозга чыгып үзенең иң яраткан биюен бии дип ышана. Ләкин тормыш булай дип уйламый. Әмма аның язмышына гүзәл принц, зур җиңүләр килгәч, тормыш аңа сынау китерә. Өченче фильм Хәрәкәт движение вверх дип атала. Тарихны үзгәртә торган җиңүләр бар. Экономик җиңүләр, тарихи җиңүләр, дөньяли җиңүләр. 1972 елда Мюнхен Олимпиадасында баскетбол буенча СССРның җиңүенә беркем дә ышанмый, чөнки аларга каршы Америка Кушма Штатларының командасы уйный. Дүртенче фильм Т-34, Т-34 дип атала. Курсант Ивушкин әсирлеккә эләгә һәм лагерьда ул кую качу оештыра. Ул мәхәббәте һәм ватаны өчен барысын да эшләргә әзер. Киләсе фильм 28 панфиловчы дип атала. 1941 елда барган сугыш турында сөйли ул. Фашистлар белән Мәскәүне ниндидер 2 километр юл аерып тора. Ләкин бу юлда 316-нчы ротаның панфиловчылары тора. Шушы кою солдатларның тормышы белән сез шушы фильмда танышырсыз. Дуслар, бүгенгә менә шулар иде. Лайк куярга онытма.